Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Торақлар бар, ләкин бердәм дәүләт реестрында теркәлмәгән. Теркәүнең бердән-бер дәлиле ул бердәм дәүләт реестрындагы язма. Монда очракта нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килә? Шулпан Касымова ачыклады. Авыл һәм районнарның шикләре кайда? Районнарда компетенция буенча әзгенә эшләргә кирәк. Татарстанда территорияләрне планлаштыру документларын әзерләү эше ни өчен озак бара? Сәбәпләре Рания Абдрахманова сюжетында. Сайлау ачык һәм гадел үтсен өчен. Хәзер бит инде сайлау конституцияга тавыш бирүме, иҗтимагый күзәтүсез үткәрү күз алдына да килми. Иҗтимагый палатада узган сайлауга әзерлек чарасы турында Илдар Сафиуллин. Актерлар әзер, кышкы күренешләр төшерелә. Минем 4 балам, ачлык елы, ашарга юк. Әлтәфи улым кышкы каникулга кайта. Без 41 ел балалары фильмының төшерү процессын Алия Хайретдинова да күреп кайтты. Бүген Казанның Идел буе район судында республиканың гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары Олег Степущенконың тикшерү вакытында кайда буласын хәл иттеләр. Суд аны өй арестына җибәрде. Исегезгә төшерик, тикшерүчеләр аны 56 миллион сум акча үзләштергән һәм үз вазифаларыннан арттырып файдаланган дип шикләнә. Алар сүзләренчә 2013 елдан 2019 елга кадәр гадәттән тыш хәлләр министрлыгы коммерция оешмалары белән дәүләт килешүләре төзегән. Аның буенча урамнарда халыкны кисәтү системаларын кую күздә тотылган. Әмма бу килешүнең кайберләре кәгазьдә генә кала ди тикшерү комитеты. Олег Степущенко бу гаепләү белән килешми. Бүген судта аның хатыны да катнашты. Ул гаилә бюджеты белән идарә итүче буларак мондый зур акчаны күргәнем юк дип белдерде. Тикшерүчеләр Олег Степущенконы сок астына алуны сорады. Суд аны өй арестына җибәрде. Прошу ходатайство удовлетворить и избрать в отношении Степущенко меры пресечения в виде заключения под стражу. Документы и все приемочные акты подписывал не только один Степущенко. Они, речевые наши сиренные установки, установлены на всей территории Республики Татарстан. Республикада һәр 5нче кешенең милке бердәм дәүләт реестрында теркәлмәгән. Димәк, йортны я фатирны сатканда, алганда я мирас итеп калдырганда кыенлыклар килеп чыгуы ихтимал. Эш шунда ки, 2016 елдан безнең илдә милеккә хокук турында таныклык бирелми. Аның урынына ЕГРНнан белешмә аласың. Ул документы булмаган кешеләргә хәзер нинди киңәш бирәләр? Бу мәсьәләне Шулпан Касымова өйрәнде. Бу Җиңү проспекты урамында урнашкан 40-нчы йорт биредә 200-дән артык фатир бар. Шуның яртысы бердәм дәүләт реестрында теркәлмәгән. Биредә яшәүчеләр моның турында бөтенләй белми булып чыкты. Что-то я даже не знала. В 92 году мы все получили справки о приватизации. И все. Йорт 90-нчы елларда завод эшчеләренә бирелгән. Фатирлар приватизацияләнгән булса да, бердәм дәүләт реестры, ягъни ЕГРНда теркәлмәгән. Ул чакта миллекне БТИда гына рәсмиләштергәннәр. 2000 елда Росреестр барлыкка килгәч, бу вәкаләтләр шушы ишмага күчерелә. Ә БТИдагы элеккеге мәгълүматлар ЕГРНга кертелми. Шуңа күрә торагын 2000 елга кадәр теркәгән. Оннан соң миллек эшләре белән шөгыльләнмәгән кешеләргә бу эшне башларга киңәш итәләр. 4 ел элек, артык элек турындагы таныклыклар әйләнештән чыгарылды. Хәзерге көндә теркәүнең бердән-бер дәлиле ул бердәм дәүләт реестрындагы язма һәм реестрдан раслаучы зөмтә выписка булып тора. Бу документны һаман алмаучылар өчен быелның гыйнварыннан дәүләт пошлинасы бетерелә. Истәмә салым да юк ди Росреестр белгечләре. Хәзер Татарстанда 4 миллионнан артык күчемсез миллек объекты исәпләнә. Шуларның 21% ЕГРН белешмәсенә ия түгел. Бердәм дәүләт реестрында теркәлмәгән миллек арасында фатирлар гына түгел, шәхси йортларда бар ди белгечләр. Аларны сату, васыят итеп калдыру күпкә авыррак булачак. Мондый эшләр суд аша гына хәл ителә диләр. Люди, которые получили землю. Совет чорында җир алып йорт төзүчеләрнең проблемалары күбрәк. Мәсәлән, фатир турындагы мәгълүмат БТИда саклана. Документларның күчерелмәсен алырга мөмкин. Шәхси йортларныкын суд аша гына исбатлап булачак. Бу бик чыгымлы эш. Бердәм дәүләт реестрында теркәлмәгән торакка мошенниклар да хуҗа булырга мөмкин. Мондай очраклар бар ди белгечләр. Алар фатирны үзләренә рәсмиләштереп, реестрда терки һәм сатып та җибәрә ала. Шулай ук янгын чыгу, су басу сәбәпле документлар югалганда, яисә йорт сүтелергә тиешле объектлар исемлегенә эләккәндә, миллекче компенсация ала алмаячак.
2021 елның июненнән яңа федераль закон керәчәк. Әлеге закон буенча җирле үзидарә органнарына өстәмә вәкилләр биреләчәк. Алар әйтик бердәм дәүләт реестрында хукуксыз милек объектларын потенциаль хукук ияләрен ачыклау буенча эш алып барачаклар. 2000 елга кадәр торак сатып алучыларга һәм ИГРН документы булмаучыларга күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзең белән ир документларын алып киләсе. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Республикада тагын бер ир-ат газисеннән агуланган. Бу юлы Баулы районының Покров Урыстама авылында яшәүче 80 яшьлек пенсионерны хастаханәгә озаталар. Килеп тикшергәннән соң белгечләр аның өендә газ чыкмаган дип белдерә. Зыян күрүче вентиляция юлын томалап куйган була. Агулануның сәбәбе шул. Ел башыннан бирле Татарстанда газ белән агулануның 20 очрагы теркәлгән, 42 кеше зыян күрә, 2се үлә. Быелгы 3 ай эчендәге статистика рекорд куя. Башка еллардагы саннардан ул күпкә артыграк. Лаиш районы прокуратурасы Державина кышчылык фабрикасында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү очракларын ачыклый. Исегезгә төшерәбез, фабрикада ут 1 мартта чыга. 45 мең баш тавык үлә, 90 меңен коткаралар. Баксаң, кайбер корпус, цех һәм складларда янгын куркынычсызлыгын кисәтүче җайланмалар булмаган. Шулай ук котельня һәм азык цехында чыбыклары төзек булмаган электр җиһазлары табыла. Моннан тыш, янгын вакытында эшчеләр электр челтәрләрен уттан үзе алмый, чөнки щитка кирип булмаган. По итогам проверки в адрес управляющего птицефабрики тикшерү нәтиҗәсеннән чыгып, кошчылык фабрикасы идарәчесенә закон бозу очракларын бетерергә һәм гаепле затларны дисциплинар җаваплылыкка тартырга дигән күрсәтмә бирелде. Моннан тыш предприятие җитәкчесенә карата янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәгән өчен административ эш ачылды. Кафе һәм рестораннарга төнлә эшләргә әле рөхсәт итмәячәкләр. Бүген бу хакта Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчелеге хәбәр итте. Эш шунда ки, кичке якта мондый җәмәгать урыннарында коронавируска каршы таләпләр үтәлми икән. Шуңа чикләүләр бетерелмәячәк. Моңа кадәр кафе-рестораннар төнлә эшләргә рөхсәт сорап Роспотребнадзорга кат-кат мөрәҗәгать иткән була. По объектам общественного питания мы увидели крайне расслабленное состояние. Чикләүләр әлегә гамәлдә калачак диләр Роспотребнадзорда, чөнки кагыйдә бозу очраклары күп. Март башында 9 кафе һәм рестораны тикшерәләр. Рейд барышында һәрберсендә ковидка каршы саклык чараларының үтәлмәве ачыклана. Вечернее время творилось полное безобразие. Кич белән тәртипсезлек күзәтелә. Залдагы урыннар 100% тулган. Бию мәйданчыкларында җыелалар. Моннан тыш ризык әзерләү бүлмәләрендә санитар таләпләр үтәлми. Әлеге кагыйдә бозулар кафе һәм рестораннарны төнлә эшләтергә мөмкинлек бирми. Рейдлар исә алга таба да дәвам итәчәк. Атна дәвамында авыручылар саны кискен артуы күзәтелмәсә, чикләүләрне бетерү мәсьәләсенә кире әйләнеп кайтачаклар. Мы пока не видим ответной реакции. Туклану оешмалары чикләүләрне бетерүне таләп итә, әмма хезмәткәрләре прививка кадатырга ашыкмый. Вакцина ясатуда актив катнашмыйлар. Бүген республикада вакцина ясатуның 153 пункты эшли. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, өстәмәләрен ихтыяҗга карап ачачаклар. Әгәр дә центральный район больниста пункт вакцинация эшли, но аның өчен кешеләргә бик зак барырга. Кайсы районнарда ачылалар вакцинация пунктлар, фельдшерско-акушерский пунктларда. Татарстанда бүгенгә барлыгы 99 меңнән артык кеше вакцина ясаткан, 41 меңнән артыгы икенче дозасында. Республикада соңгы тәүлектә 50 кеше коронавирус юктырган, 31 хастаханәдә, калганнары өйдә дәваланачак. Илдә ковид юктыручылар бер тәүлек эчендә тагын 9 мең ярымга артты. Айгөл Бәдретдинова, Йылдыз Хәлиуллина, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда тиздән көннәр кисәк җылытачак, табиблар инде хәзер үк чаң суга. Температураның алай күтәрелүе йөрәк кан тамырлары авырулары белән интегүчләргә тискәре йогынты ясаячак. Инсульт, инфаркт очраклары арта. Тотрыксыз һава торышы ковид кичергән авырулар өчен куркыныч. Табиблар табигатьтәге үзгәрешләрне авыр кичерүчеләргә нинди киңәш бирә? Самочувствие яхшы хәзер. Мидхәт Кәримов кардиология бүлегендә иш була, яраткан пациент диләр аның хакында. Ул кан тамырына 3нче тапкыр стенд куйдырган. Һава торышы үзгәргән белер өчен термометр да кирәкми аңа. Һава температурасы уйнаганда баш авыртайны, хәлсезлек. Гөлсирә Мөхәммәтҗанова ашыгыч ярдәмгә мохтаҗ булмас өчен кардиологта даими тикшеренеп тора. Урамда артык суытып я җылытып җибәрсә, кан басымын көнгә әллә ничә тапкыр үлчәргә туры килә ди. Прединфарктный состояниедә идем мин. Мине шушында китергәннәр инде. Моннан сразу коронарография алып, миңа стенд куйдылар. Температура кисәк үзгәргәндә биредәге кардиология бүлегенә көн сайын 10-15 кешене китерәләр икән. Ягъни мөрәҗәгать итүчеләр 3 тапкырга арта. Җылылык, салкынлык, алар әлдән-әле алынашу сәбәпле кеше организмы бу һавадагы булган үзгәрешләргә
Дөрес җавап бирә алмый. Мондый вакытта кеше даруларны врач белән бергәләп, табиб белән бергәләп, аның дозаларын киңәшергә тиешләр. Мондый чорда тормыш рәвешендә кинәт үзгәртмәскә киңәш итә табиблар. Сердце привыкло к одним нагрузкам, Кинәттән чаңгыда шуарга, фитнес белән шөгыльләнә башларга ярамый. Йөрәк мондый авырлыкларга ияләшмәгән килеш, нәтиҗәсе аяныч булырга мөмкин. Һава температурасындагы үзгәрешләр хроник авырулары булган ковид кичергән кешеләргә дә тискәре йогынты ясый. Ковид белән авырганнан соң организмда гомуми хәлсезлек күзәтелә. Бу чор авыр кичерелә. Депрессия кичерүчеләр дә бар. Мондый вакытта гаилә әгъзаларыннан игътибар таләп ителә. Мөмкинлек булса, саф һавада күбрәк йөрергә кирәк. Витаминнар эчү, дөрес туклану режимын саклауда файдага булачак. Кан басымы уйнаудан, йөрәк борчудан табиб киңәш иткән дарулар ярдәм итмәсә, ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Алсу Шакирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Инде икенче атна машиналарга техник күзәтүне яңа кагыйдәләр буенча уздыралар. Беренчедән, күзәтү барышын фотога төшереп, бердән базага кертәләр. Рәсемдә автомобильнең номеры, маркасы һәм төсе күренеп торырга тиеш. Шулай ук остаханәнең кайда урнашуы да күрсәтелә. Машинаның хәле турындагы мәгълүмат диагностика картасына да кертелә. Хәзер аны бары электрон рәвештә генә төзиләр. Әлеге документтан башка машина йөртүче ОСАГО полисын ала алмый. Җиңел машинага күзәтү ясарга ярты сәгать вакыт җитә. Автобусларга таләпләр тагын да катгый. Хәзер аларны тикшергәндә автоинспекторлар да катнаша. Диагностика карталар вакыты 1 февральгә кадәр чыккан кешеләргә аны ярты елга 1 октябрьгә кадәр озынайтканнар. Биржада 92 маркалы бензин бәясе 2018 елның майындагы саннарында үтеп киткән. Ягулык бәяләрен йөгәнләргә җыйналармы? Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Татарстанда юл күрсәткечләренең 3тән 1 татар теленә тәрҗемә ителмәгән. Норматив документларның 25 меңнән артыгы рус телендә генә. Бүген бу проблемалар турында хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Анда 2020 елда республикада дәүләт телләре турындагы законны гамәлгә ашыру буенча киңәшмә узды. Дәүләт телләре турындагы канунның 100%-ка үтәлмәүе ачыкланды. Алексей Песошин белән Азат Сафаров район башлыклары һәм министрлардан эшне көчәйтүне таләп итте. Формально, когда вы проваливаетесь на страничку этого органа, вы видите наименование всех актов на татарском языке. Но если вы зайдете глубже, вы увидите акт на русском языке. Кануннарның норматив актларын әнә шулай өстән генә татарчага тәрҗемә иткәннәр. Бу хакта юстиция министры Рөстәм Заһидуллин сөйли. Шулай 2018 елдан республикада 25 мең акт тексты татарчага күчерелмичә калган. Тагын бер мәсьәлә: дәүләт органнарында элмә такталарның нинди телдә язылуы. Тышкы һәм эчке визуаль информацияны тәрҗемә итү буенча аерым эш алып барыла. Аларга биналарга керү юлындагы элмә такталар, информацион плакатлар, стендлар, аерым оешмаларның ишегендәге, бина эчендәге һәм тышындагы башка төрле мәгълүмат язулар карый. Бу мәсьәләдә дәүләт башкарма органнары 100% күрсәткечкә иреште. Әмма бу эш 12 муниципаль берләшмәдә тулысынча төгәлләнмәгән. Юл билгеләрен ясаучылар да телләр турында канунга битараф. 14 мең билгенең 3тән 1 татарчага тәрҗемә ителмәгән. Җәмәгать транспортларында 2 телдәге игъланнар 4%-ка кимегән. Моның ялгышлыкларын тикшерә башлагач, шундый хәл килеп чыкты. Бу безнең муниципаль районнарның дөрес булмаган белешмәләр бирү бәйле. Татарча чаралар күбрәк уза башлаган. Күп милләтле республикада татар, руслардан башка халыкларда туган телләрендә чаралар уздыра. Һәр датага туры китереп, туган телләрдә, удмурт, мары, чуваш телләрендә чаралар циклы оештырылды. Марилар, удмуртлар, чувашлар күпләп яшәгән һәр районда чаралар үткәрелде. Узган ел татар телен өйрәнүчеләр саны арта. КФУ базасында 700 кешелек махсус курслар ачыла. Бушлай укыйлар. Министрлардан туган телдә рәсми чыгышлар ясарга өйрәтәләр. Ә менә татар районнарындагы мәктәпләрдә туган телгә игътибарның кимүе борчый, Марат Әхмәтов. Соңгы елларда хәтта татар районнары, авыллары җирлегендә урнашкан мәктәпләрдә дә балаларга ана телендә белем һәм тәрбия чаралары бирү күпкә кимеде. Бу тискәре күренеш күзгә күренә. Күпчелек мәктәпләрдә тәрбия генә татар телендә бирелә, укыту процессы тулысынча рус телендә. Әкренләп мәгариф оешмаларында милли мөхиттә кими бара, ата-аналар белән аңлашуда җитәрлек түгел. Шәһәрләрдә дә һичшиксез балаларын татар телендә тәрбияләргә, укытырга теләгән ата-аналар өчен татар мөхите булган махсус бакчалар, мәктәпләр булу бик мөһим. Бу тема буенча мин президентыбызга мөрәҗәгать иттем. Ул бу тәкъдим белән килешә һәм аны хуплады. Бәлки әле республикабызда бу юнәлештә бер кече программада барлыкка килер дип өметләнәм мин. Әсгать Сафаров район һәм шәһәр башлыкларыннан дәүләт телләре турындагы канунның тигез үтәлешен таләп итә. Барлык хакимият органнарының үзара нәтиҗәле хезмәттәшлек итүе кирәк. Марат Госман менә
комиссия тарафынан күтәргән мәсьәләләргә урында әлеге игътибар җитми дигән фикер белән бөтенебез дә килешәбез. Действительно, не хватает еще активности на местах. И министрлыкларга, ведомстволарга тел белән бәйле мәсьәләләрне хәл итүгә активрак керешергә кирәк. Дәүләт органнарының эшчәнлеген Алексей Писошин да бәяләде. Подводя итоги работы за 2020 год, следует отметить положительную динамику в деятельности органов исполнительной власти республики и органов местного самоуправления по реализации законодательства о государственных языках. Хорошо, что и общественность стала активно включаться в эту работу. Вместе с тем... Телләр турындагы канунга игътибарның артачагы бу залдан ук сизелде. Һәр катнашучы рус һәм татар телләрендә чыгыш ясый. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Илкүләм проектларны Татарстанда яшәүчеләр фотосурәтләргә төшергән. Иҗади конкурс җиңүчеләрен бүген Казанда бүләкләделәр. Бу проект халыкның яшәү шартларын яхшырту буенча иң күләмле программага әйләнде дип белдерде тантанада Фәрит Мөхәммәтшин. Узган ел гына республикада аларны тормышка ашырыр өчен 30 миллиард сум тотылган. Аның нәтиҗәләрен фотоконкурс эшләрендә дә күреп була. 45 районнан 2000-нән артык иҗади эш тапшырылган. Мы преображаем таким образом нашу республику, наши территории. Мы, если честно говорить, еще и показываем людям, что их наказы республиканские органы, муниципальные органы власти реализуют в Татарстане планово, системно и несмотря ни на какие трудности. Татарстанда Дәүләт Думасына көзге сайлауда 5000-нән артык иҗтимагый күзәтүче эшләячәк, аларны махсус программа буенча укытачаклар. Бүген бу максаттан республиканың иҗтимагый палатасында беренче утырыш узды. Татарстанда күзәтүчеләр укыту өчен мөстәкыйль иҗтимагый күзәтү штабы оешкан. Ничек күзәтүче булырга? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Сегодня в рамках начала работы штаба. Сентябрьдә узачак сайлауга республикада 5000-нән артык иҗтимагый күзәтүче әзерләргә җыйналар. Бу максаттан махсус штаб булдырылган. Ул иҗтимагый палата базасында эшли башлый. Хәзер бит инде сайлау конституцияга тавыш бирүме бу процедураларда аларны иҗтимагый күзәтүсез үткәрү күз алдына да килми. Шуның өчен безнең инде менә хәзер киләчәк сайлауларга да шушы эшне дәвам итеп, яңадан күзәтүчеләрне, иҗтимагый күзәтүчеләрне әзерләү максаты бар. Соңгы елларда иҗтимагый күзәтүчеләргә ышаныч арта. Татарстандагы 82% сайлаучы аларга ышануын белдергән. Предстоящие выборы сентябрьские. Сентябрьдәге сайлау төп сәяси вакыйга булачак. Шуңаның гадел, ачык һәм төгәл үтүе мөһим. Бу мәсьәләдә иҗтимагый күзәтүчеләр институтына ышаныч зур. Татарстанның уңай тәҗрибәсе бар инде. Россия конституциясына үзгәреш кертү өчен тавыш биргәндә 12000 күзәтүче әзерләгәннәр. Быел уку программасына үзгәреш кертелгән. Практика показывает. Узган сайлауларда булган чиракларны исәпкә алачакбыз, чөнки алар кабатланып тора. Ничек дөрес итеп фотога, видеога төшерергә, мобиль җайламалар кулланырга, сайлау участокларында низак чыгармыйча эшләү тәртибен өйрәтәчәкләр. Кирәк булса, юристлар да ярдәмгә әзер тора. Бу сайлау алдыннан иҗтимагый күзәтүчеләрне әзерләү максатыннан оештырылган беренче чара гына. Алар сайлау участогында үзләрен ничек тотарга тиеш. Укыту программасы раслап тулланганнан соң, әлеге чаралар даими рәвештә үткәрелергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 2024 елдан соң социаль объектлар һәм шәхси йортлар төзегәндә проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Чөнки торак пунктларның шикләре теркәлеп бетмәгән, территорияләр зоналарга бүленмәгән. Бүген әлеге җитди мәсьәләне муниципаль берәмлекләр советының утырышында карадылар. Рания Абдрахманова тулырак. Резинаның яңа шапарлыш эшчәнлеге хәерле сәгатькә башлауын һәм уңышлы булуын сезгә теләп калам. Муниципаль берәмлекләр советына нигез салынганга быел 15 ел утырыш кытлаудан башланды. Әсгать Сәфәров президент Рөстәм Миңнехановның телеграммасын укыды. В этом году Совету муниципальных образований республики 2006 елның 22 мартында нигез салынган муниципаль берәмлекләр советына 15 ел тула. Шушы еллар эчендә берлек җирле үзидарәләр барлыкка килү һәм уңышлы эшчәнлек өчен зур көч куйды. Утырышның көн кадагындагы төп мәсьәләләрнең берсе авыл җирлекләренең территория планын төзү, зоналарга бүлү документларының ничек әзерләнүе. Татарстанда бүген 3116 торак пункт исәпләнә һәм аларның 26% инде үз шикләрен рәсми рәвештә билгеләгән һәм теркәгән. Калган 74% әлеге эшне 2024 елга хәтле башкарырга тиеш. Әлеге проблемалар чыгып тора. В первую очередь я считаю, что иң беренче чиратта бу эш белән район җитәкчесе шәхсән кызыксынырга тиеш. Көн саен мәгълүматны сорап торырга һәм безнең министрлык белән хезмәттәшлек итәргә кирәк. Икенчедән, алар министрлыкка биргән материал сыйфатлы, төгәл булырга тиеш.
Әмма төгел мәгълүмат җыю өчен районнарда белгечләр җитми диярлек башлыклары. Зур проблем без күрмибез. Эшләргә генә кирәк, эшләргә и азгына безнең районнарда компетенция буенча азгына эшләргә кирәк. Укыту һәм согласованная такая работа нужна. Бу эшне башкармасалар, авыл һәм район җирлекләрендә торак яки сәнәгать объектларын төзегәндә кыенлыклар килеп чыгачак. Шул исәптән республика программалары буенча төзелә торган социаль биналар турында сүз бара. 2024 елдан соң авылда төзелеш бары тик җирлекнең генераль планы нигезендә генә башкарылырга тиеш. Там подрядчиков, тех, которые там разные. Бу эшкә теләсән иде подрядчы ишман алып булмый. Закондагы аңлатмаларны төрле мәгънәдә бәян итеп була. Шуңа башкарылган эшне кабул итүе авыр булачак. Моның өчен без тәкъдимнәр әзерлибез, үз таләпләребез дә бар. Имущество занимается, Министерство строительства занимается. Җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыгы да төзелешнеке дә шушы ук эш белән шөгыльләнә. Моңа өстәп авыл һәм районнарга мәйданнарын планлаштыруда ярдәм итә торган махсус фонд та бар. Министрлыклар ярдәм күрсәтәчәк. Шуңа күрә эшне якындагы 2 елда хәл итү бурычы куелды. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Арча районының Гөберчәк авылында без 41-нче ел балалары исемле нәфис фильмны төшерә башладылар. Аңа нигез итеп Мөхәммәд Мәхдиевнең алтын фондка кергән әсәре сайлана. Повестьте педагогика училищесы студентларының сугыш елларындагы тормышы сүрәтләнә. Алар заманы авырлыкларга карамастан белем алырга омтыла. Ни өчен продюсерлар шушы әсәрне сайлый? Алия Хайретдинова репортажы. Мотор 7431. Начали. Сценарий сойланган, кастинглар узган, рольләр бүленгән. Гөберчәк авылында без 41-нче ел балалары нәфис фильмының беренче кышкы кадрлары төшерелә. Кинотасма татар әдәбияты классигы язучы Мөхәммәд Мәхдиев әсәренә нигезләнә. Балаларга буланып пешереп бирәни. Түгенче бер ашасыннар. 15 көнлек ипекарскысын унаталсаң, 3 килода 400 грамм он чыга. Фильм язучының туган ягында төшерелә. Гөберчәктә Мәхдиев туган, яшәгән, моннан 12 километр ераклыктагы училищега җәяү барып белем алган. Бүген инде Казан арты 40-нчы елларда тыл. Повестьтә дә, фильмда да Арча педагогика училищесы студентлары язмышы чагыла. Аларның бала чагы, яшьлеге кырыс сугыш еллары белән үрелеп бара. Мөхәммәд абыйның бит әсәрдә аның бер бик матур һәм кызыклы җөмләсе бар. Ата тараканның кан әйләнешен белмәгән килеш, кая бармакчы буласыз сез дип бик тырыштым үземчә. Ничек килеп чыгар, анысын инде тамашачы хөкем итәр. Шибен иманны да юк икән үзләрендә. Рәис Әхмәт Закиров Әркәшә Пермяков ролена сайлана. Аксыл төстәге чәче юмор хисе өчен алганнардыр ди актер үзе. Бүген генә дә төшерү мәйданчыгында 26 кеше, һәрберсенең төп максаты сугыш чоры рухын тасвирлау. Миңа калсалар бу рухка кергәннәр инде хәзер. Икенче мәсьәлә бу режиссерның алар белән менә бүген иртә белән сөйләшүе, ул инде аңлатып бирде, ничегрәк булырга тиеш. Образга тулысынча керү өчен актерлар без 41-нче ел балалары әсәрен 2-3 тапкыр укып чыга. Әби бабаларының истәлекләре дә аерым урын алган. Алар да бит сугыш чоры балалары. Әнием исән сау, әниемнән сорашып, ничек булган. Кичкенәдән барбер әни сөйләгәннәрне тыңлап үстек бит инде, беләбез алар ничек авыр яшәгән, ачлык, чабата киеп, урманга, уфаллар басы белән утынга йөреп. Әлбәттә күзләргә дә яшь килә инде, ничек килмәсен. Әйтәм бит, бу һәрберебезгә кагылышлы сугыш. Беребезне дә, беребез гаиләсен дә читләтеп узмаган кызганычка каршы. Телисеңме, теләмисеңме, син ул историяларны беләсең, чөнки бабайларың, әбиләрең, әниләрең, әтиләрең дә хәтта аларны гел сөйләп торалар. Бу киноны зарыгып көтүчеләрне сугыш вакытына кайтарыр өчен бар нәрсәдә эшләнә. Махсус йорты да табылган, актерлар да тырышып уйный, хәтта шул шыр киемнәре дә әзер. Әле алай гына да түгел, сугыш вакытында пешерелә торган икмәге дә бар. Бу көннәрдә кышкы күренешләр төшереләчәк. Фильм буенча эшнең урак өсте җәйгә туры килә ди оештыручылар. Картина зур экраннарга сентябрь аенда чыгачак. Что есть война? Сугыш дигәч тә югалтулар, үлем, ачлык, атасыз узган гомер күз алдына килә. Менә шул өметсез тормышта да халык матурлыкны күрә белгән, өметләнгән. Әлеге якты уйларны җиткерә алсак, максатыбызга ирешербез. Давайте сделаем все, чтобы этот фильм получился. Арча районыннан Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне иганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән, сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик март азагына кадәр китереп бирү фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның 3D проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава, 10 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалым, Алабугада аяз көн, явым-төшемнәр көтелми, 8 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава, 6 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак, 9 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәлдә болытлы көн, явым-төшемнәр көтелми, 7 градус суык. Чистай, Нурлатмамады, Чирмешәндә аязучан болытлы һава, 6 градуска кадәр салкын. Төнлә республикабызда 18 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлауык сак булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Тантана банкет залы мәҗлесләр оештыру өчен уникаль урын. Никахлар, юбилейлар, бизнес очрашулар җылы һәм матур мөхиттә узачак. Тантана ризыклары сезне дә, кунакларны да битараф калдырмаячак. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, көндез 7-9 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кыртыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр